Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Океанда ремонт, Чаллыда җир асты юлларын үзгәртүне дәвам итәләр. Коры үлән януны кисәтү эшен активлаштырырга Татарстанда янгынга каршы махсус режим тәмамланды. Хыялларга ышаныгыз, Чаллыда беренче тапкыр мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен проект узды. Океанда ремонт, Чаллыда җир асты юлларын үзгәртүне дәвам итәләр. 2023 елда 1 юлы 6 юлны ремонтлау планлаштырыла. Алар арасында океан тукталышындагы җир асты кичүе дә бар. Биредә нинди эшләр башкарылачагы турында хәбәрчебез материалында. Бер ай дәвамында төзүчеләр океан тукталышы янындагы җир асты юлын үзгәртәләр. Әлегә урын күптәннән яңартуны таләп итте дип саный чаллылар. Мы очень рады, что на нас обращают внимание. А что бы хотели здесь новое увидеть? Красивый переход, чтобы можно было, как вот там вот по миру идешь, вот так же, чтобы было все покрыто, закрыто. Ну, чтобы было уютненько. Давно уже пора было. А что здесь нужно поменять, как думаете? Ну, убрать, наверное, вот эти павильоны, чтобы чисто было, красиво. Ну, хотелось бы, чтобы стены ярче были, светлее было. Здесь темно всегда очень. Вечером людей мало ходит. А как считаете, не мешают ли строительные работы вот челнинцу, которые здесь проходят каждый день? Не знаю, мне кажется, не очень мешают. Я думаю, что это же временно, ненадолго будет все это. Хәзер монда гидроизоляцияләү буенча эшләр бара. Бу язгы ташкын вакытында, шулай ук җәйге һәм көзге яңгырлар вакытында җир асты юлын су басмасын өчен кирәк. Мы закручиваем покера, качаем туда смолу. Вот. А как это должно помочь? Она набухает, превращается в пену. И все, вода не протекает. Гидроизоляция эшләрен бер атна эчендә тәмамларга планлаштыралар. Аннары биредә стеналар һәм түшәмнәр буялачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда янгынга каршы махсус режим тәмамланды. Ул 10 майга кадәр гамәлдә булды. Бу чорда учаклар ягарга, каты көнкүреш калдыкларын, коры үләнне һәм чүп-чарны яндырырга, ризык әзерләү өчен ачык ут кулланырга ярамады. Мэриядә беренчел нәтиҗәләр ясалды. Тулырак Азилә Шаймөхәммәтова материалында. Күпчелек очракта дачаларда янгыннар куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу аркасында килеп чыга. Бакчачылар еш кына утны караусыз калдыралар, корылмалар янында коры үлән һәм чүп-чар яндыралар. Шуңа күрә бакчачылар белән профилактик эш алып барыла. Мәсәлән, Гидростроитель 2 бакчачылык ширкәтендә күпчелек халык һәр вакыт участогына сулы савытлар куялар. Рейды проводили, проводят всегда, смотрят. Председатель объезжает на машине все улицы, смотрит, как, что это. Кто как костры жгет. Я не жгу. Я жгу или рано весной, когда я по снегу, или стараюсь осенью в бочке. У меня кран с водой сразу стоит. Я вот у зятя. У меня там бочка, кран с водой. Гидростроитель 2 бакчачылык ширкәте рәисе билгеләп үткәнчә, быел бакча җәмгыятендә 2 янгын булган. Первый этот непогашенный мусор, который жгли в бочке. Вечером он разгорелся, ну и сгорела постройка на 3 участках. Позавчера вот был пожар, значит, сгорел частный дом садовода нашего, в конце концов. Вот. Ну, в основном человеческий фактор. Махсус янгынга каршы режим вакытында күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан 50 000 сумлык 10 беркетмә төзелгән. В данный период сотрудниками пожарной охраны были проведены 63 патрулирования мест массового отдыха граждан, лесопарковой зоны, открытой территории с прилеганием сухой растительности, а также на территории садоводческих обществ. Проведено более 3000 бесед на пожарную тематику. Бу елда гына шәһәр территориясендә коры үлән януның 42 очрагы теркәлгән. Шуңа күрә шәһәр мэре үз чиратында коры үлән януны кисәтү эшен активлаштырырга чакырды. Азилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кедр исемле хәрби хезмәткәрдә шатлыклы вакыйга. Аның хатынын һәм кызын бала тудыру йортыннан чыгардылар. Сабыйга Олинә дип исем кушканнар, яшь әти-әнине котларга безнең төшерү төркеме дә килде.
Менә ул баланың әтисе белән беренче очрашуы. Кедр исемле хәрби хезмәткәр кыска вакытлы ялда. Ул кызын бала тудыру йортыннан чыгару тантанасына килергә алдан ниятләгән була. Специально подстраивали, то есть непосредственно под срок. То есть и так все вышло, то есть тоже получилось уехать. То есть приехал конкретно, то есть на это событие. Девушку назвали Алина, эмоций, конечно, очень много. Даже не знаю, как это описать. То есть очень обрадовался. Кедрның хатыны Светлана да шатланды. Ире белән алар ярты ел күрешмәгән. Хәзер зур һәм тату гаилә, кыска вакытка гына булса да бергә. Күп балалы әни үз эмоцияләрен яшерә алмый. Эмоции счастья, радости, что мужа отпустили, что он попал на выписку и с детишками посидел. Так радость уж. Яшәти әнине котларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев та килде. Ул хәрби хезмәткәрнең гаиләсенә 100 000 сумлык конверт, яңа туган бала өчен комплект һәм башка күп нәрсәләр тапшырды. Сегодня не только в вашей, но и в нашей большой многонациональной семье точно большой праздник. На свет появилась Алина. Берничә көннән соң хәрби хезмәткәр Кедр кабат сугышчан иптәшләре янына алгысызлыкка китәчәк, ә хатыны һәм балалары аның кайтуын көтеп кала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хыялларга ышаныгыз. Чаллыда беренче тапкыр мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен проект узды. Пара творчества яшьләр проектында 15-тән 40 яшькә кадәрге 40 кеше катнашты. Аларның һәрберсенең үз тормышы бар һәм алар һәркемгә матурлык караучының күзендә яшеренүен күрсәтергә теләдем. Гадәти булмаган конкурс финалында минем хезмәттәшем дә катнашты. Пара творчества проектында сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән 40 кеше катнашты. 3 ай дәвамында катнашучылар мастер-класслар үтә. Алар кулинар һәм актерлык осталыгына, рәсем ясауга, шулай ук фотога төшү осталыгына өйрәнгән. Цель проекта – это развить творческий потенциал молодежи с ограниченными возможностями здоровья, и дать эту площадку, на которой они смогут себя показать, потому что таких площадок на самом деле не очень много. Шулай ук проект кысаларында Чаллыда беренче тапкыр сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр арасында хыялга барам дигән мода күрсәтелде. Күргәзмәне булдыру идеясе Зөлфия Заббарованыкы. Минем яшүсмер чактан ук подиумга чыгу теләге бар иде. Әлеге хыял миндә яшәп килде һәм узган ел ахырында мин шатлык яшьләр үзәгенең вдохновение клубына мөрәҗәгать иттем һәм әлеге клуб базасында без бу идеяны тормышка ашырырга булдык һәм без 3 ай дәвамында подиумда матур итеп йөрергә, актерлык осталыгына һәм фотокамера каршында матур итеп рәсемгә төшәргә өйрәндек. Рахима воспитывает дочь. Работает в детском саду. Катнашучыларның визиткаларын һәм иҗади номерларын компетентлы жюри бәяләде. Аларның баллары нәтиҗәләре буенча проект финалында пара творчества мисс һәм мистер сайлана. Алар исә бер туганнар Регина һәм Радик Михидюков булды. Радикка йөрергә авыр бирелә, ләкин конкурста ул брейк-дансерлар белән бии. Ә Регина күрми, ләкин аның искиткеч вокал сәләте бар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кристина Балабанова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Послезавтра мой первый забег. А ты? Предатель. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Требуются водители-экспедиторы категории Е. Грузоперевозки по России. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 919 626 30 70.